Татарстан яшәү сыйфаты дәрәҗәсе буенча лидерлар эшлегендә. Рейтинг хөкүмәт йортында игълан ителде. Шунда ук яңа программада тәкъдим ителде. Ул хәерчелек шигендә булган кешеләр санын киметергә ярдәм итә. Социаль контракт буенча эшләүчеләрнең дә мөмкинлекләре арта. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. Алена Машкованың 3 баласы бар. Аны бистәдә балалар үзәге булма проблемасы борчый. Сабыйлар белән үсеш тәрбия юнәлешләрендә бер кайда да шөгыльләнеп булмый. Ата-аналарга педагог психологлардан ярдәм алу мөмкинлеге дә юк. Шуңа күрә Алена барысында үз кулына алырга, моның өчен психологик ярдәм кабинеты ачырга булган. Ярдәм сорап социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать иткән. Барысы да шактый җиңел булды. Аңлаешлы иде. Бик аз документлар җыйдым. Бары тик бизнес планны тәфсилләп аңлатырга гына кирәк булды. Бизнесны рәсмиләштергәндә үз мәшгульләр һәм шәхси эшмәкәрләр 150 мең сум күләмендә финанс ярдәме ала. Аның нечкәлекләрен социаль яклау бүлегендә гариза биргәндә аңлаталар. Моның өчен теркәлү урыны буенча бүлеккә мөрәҗәгать итәргә, үзең белән паспорт, керемнәр турында язмача белешмә кирәк. Гаризаларны кабул итеп документларны тикшергәннән соң без һәр кайсы белән индивидуаль эш башлыйбыз. Барлык тиешле органнарга ведомство ара запрослар ясыйбыз. Түләүләргә гаризаны дистанцион рәвештә дәүләт хезмәтләре аша да рәсмиләштерергә була. Быелдан пенсия фонды аерым социаль ярдәм чараларын, шул исәптән йөклелек, бала туу һәм карау буенча ел ярымга кадәр түләүләр хезмәтләрен күрсәтә. При рождении первого ребенка семья может получить 524 500 рублей. Беренче бала тугач гаилә 524 500 сум алырга мөмкин. Икенче бала туса, ана капиталы суммасы тагын 168 600 сумга арта. Әлеге түләү пенсия фонды тарафыннан бирелә һәм билгеләнү гариза бирүченең шәхси катнашыннан башка, ягъни электрон гариза аша башкарыла. Яшәү минимумыннан түбәнрәк керемле гаиләләр шулай ук газ җиһазлары сатып алуда һәм аны урнаштыруда финанс ярдәме сорап мөрәҗәгать итә ала. 60 мең сумнан алып 80 мең сумга кадәр түләнә. Аларны 2021 елның 21 апреленнән соң табигый газга тоташтыру турында килешүләр төзегән гражданнар алырга мөмкин. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Ойрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.